Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Қолабызда традицион сентябрь өмәсі узды. Общими усилиями я надеюсь, что наведем в городе порядок. Кишушат ауылы ипподромында от спорты ярышлар узды. Для любого конника, как в рысистом конном спорте, так и в скаковом конном спорте, это главный приз, который ведет свою историю с 1700-х годов. Лениногорскта Татарстан Республикасы профсоюзлар күнін белгіләп өттілер. Первая скважина дала уверенность в том, что здесь у нас есть большие запасы нефти. Ел сайын әлмәттә көзге шырға әзірлік саларында сентябрь мәсі үткәрелә. Онда 10 шәһәр учреждениесеннән 70-тән артык кеше катнаша. Муниципаль хезмәтләр белән берлектә үсеш департаменты, Әлмәт дәүләт автомобиль юллары идарәсе, физик культура һәм спорт идарәсе вәкилләре өмә оештырдылар. Шәһәрнең проблемалы участокларына Ленин, Гагарин, Белоглазов һәм Радищев урамнары киселешенә аерым игътибар бирелде. Биредә тәртипкә китерүдән тыш Америка эрәңгесеннән дә коткару максаты куелган иде. Проводим данное мероприятие в целях борьбы с сухостоем в связи с противопожарным режимом, чтобы на следующий год, уже весной, этот участок был свободен от сухостоя, чтобы не было никаких возгораний. Һәр оешмадан кимендә 10 кеше, мәйданчыкларда авыр техника, КАМАЗлар, йөк бушаткычлар һәм йөк төягечләр катнаша. Беренче чиратта гараж кооперативлары территорияләрендә санкцияләнмәгән чүплекләр белән көрәшү вазифасы тора. Грузим в основном строительный мусор, также пластик и старую мебель, которые недобросовестные жители вывозят и вместо того, чтобы на полигон возить, либо на бункерную площадку, привозят сюда и вываливают. Шәһәр өмәләре тирә-юньне яхшы якка үзгәртүгә үз өлешен кертү өчен менә дигән мөмкинлек. Гомуми тырышлык белән узган өмәдән генә дә 200 куб чүп-чар җыеп чыгарылган. Дело общее. Если к этому будем привлекать общественность, будем привлекать жителей, организаций, то общими усилиями я надеюсь, что наведем в городе порядок. Кишушат ипподромында Татнефть дерби призы уйнатылды. От чабышлары Понида традицион узышлар һәм чабышлардан башланып китте. Барлыгы 11 приз уйнатылды. Тамашачыларның һәм җиңүчеләрнең хисләрен Леня Хасан шуны белеп кайтты. Будулай, Мананова, Гульнара Полухова является владельцей, и Мананов Камиль ехал. Мөслимле Камил Маннанов Будулай белән 2 ел элек дуслаша. Шул арада алар уртак телен тиз таба. Юный звезда призы 5-нче ярыш һәм 5-нче җиңүе. Җиңдем бик шат. Будулай белән бик тырыштык. Будулай белән бик күптән шөгыльләнәбез. Кишушат авылы ипподромына җыелган катнашучылар да, тамашачылар да тәҗрибәле. Ярышлар бирүче рәхмәт оештыручыларга, халыкның күңелен күреп, шушындый олы ярышлар оештыра алган өчен бик зур рәхмәт. Мин постоянно йөрим ярышларда. Монда бер внучка йөри. Ярышта инде. Мушма килгәндә. Узнакайдан. Йөрәкләрне җилкендерә, күңелләрне тынычландыра. Шул кадәр рәхәт карап утырулары. Көчле бирәбез, җитезлек бирәбез. Алар өчен кайгырабыз, аларга кул чабып, аларны шатландырабыз. Бик ошый. Һәр елны. Да, третьей скачки. И все участники перед трибунами проносятся. Ярышларда Казан, Пермь, Чистай, Менделеевск, Орша, Оренбург, Нурлат, Ознакай, Актүбә, Актаныш, Мөслим һәм әлбәттә Әлмәт вәкилләре катнашты. Көннең үзәк вакыйгаларының берсе Нурлат от заводы кубогына узган от чабышлары булды. Призны Актүбәдә 10 елга якын шөгыльләнгән Артур Козлов һәм аның җитәкчелегендәге Holiday Moon алды. Уңышның сире дус була белүдә ди Артур. Куплю всякие вкусняшки, буду ласкать ее, беречь. А что такое вкусняшки для лошадей? Ну, сахар, морковка, мюсли. Бүген күп кенә спорт төрләрендә иң-иңнәрнең очрашуын һәм көчлеләрне билгеләүне дерби дип атыйлар. Әмма дерби тарихы нәкъ менә от чабышыннан башлана. Со старта выходит первым.
Сегодняшнее соревнование особенно тем, что сегодня мы разыгрываем так называемый приз «Татнефть дерби». Приз дерби – это всегда вершина для любого конника, как в рысистом конном спорте, так и в скаковом конном спорте. Это главный приз, который ведет свою историю с 1700-х годов. Санни Смайл 4 яшькәчә атлар арасында уйнатылган Татнефть дерби призын отты. Бу халыкара класслы җайда остасы Геннадий Большаковның әлеге ярышлардагы икенче призы. Эта лошадь рождена по Татнефть, то есть в Нурлатском конзаводе. Материал сменения был куплен во Франции, она искусственно сменение получена, то есть от лучшего практически, одной из лучших жеребцов-производителей Франции, Европы, так скажем. Поэтому у нас прекрасная не только еще беговая кобыла Санни Смайл, она еще будет очень прекрасной конематкой. Будут ее радовать дети, и мы мечтали, и когда ее хотели получить, мечтали, чтобы у нас была такая именно вот Санни Смайл. Ат спорты ярышлары зур спорт бәйрәме форматында оештырылды. Күңеленә хуш килгән мавыгыны һәркем таба алды. Кишүшат ипподромында киләсе спорт бәйрәме 7 октябрьдә узачак. Көзге стартлар быелгы йөгереш һәм чабыш сезонына нокта куячак. Лениногорск қаласында ise республикабызның ең мөһим һөнәри чараларының берсе үтте. Татнефть профсоюз төбәкара оешмасы Татарстан Республикасы профсоюзлар көне хөрмәтенә зур бәйрәм оештырды. Татарстан Республикасы профсоюзлар көнен бәйрәм итү тарихи. Моннан 80 ел элек Татарстанның зур нефть тарихы башланган скважина янында башланды. Нефть, которую нашли здесь, благодаря Губкину, его планам, все-таки это свершилось, и первая скважина дала уверенность в том, что здесь у нас есть большие запасы нефти. Чәчәкләр салганнан соң Шыгыр нефть музее территориясендә экскурсия оештырылды. Кунакларга 19 гасыр шахталарының нинди булуын, авыр шартларда битумның ничек чыгарылуын сөйләделәр. Они шахтным способом открыли шахту и начали тачками вывозить на берег реки, установили котлы большие, заливали водой и вот так вот кипятили. Вот эту вот породу в воде кипятили. Песок оседал на низ, а битум наверху. Кызыклы экскурсия остаханәләрдә дәвам итте. Анда теләгән һәркем үзен балта остасы һәм тимерче эшендә сынап карый алды. Сейчас сковала себе вот подкову. Вот когда сама только работаешь, поднимаешь эту кувалду, понимаешь, что какой тяжелый труд. Профсоюз активистлары Тимяшевдагы 3-нче скважинада булдылар. Лениногорск шәһәрендә нефть сәнәгате министры һәм Татнефтьнең 2-нче җитәкчесе Валентин Шашин һәйкәле янында. Геройлар һәм нефтчеләр аллеясында чәчәкләр салдылар. Бәйрәм компаниянең күренекле хезмәткәрләрен хөрмәтләү белән дәвам итте. Татнефть һәм Татнефть профсоюз җитәкчелеге кулыннан алар лаеклы бүләкләр алдылар. Биредә һәркем үз вакытын кызыклы үткәрә алды. Тамашачылар һәм балаларга мастер-класслар, кыр кухнясы, гастрономия һәм сәүдә нокталары, анимация программасы оештырылды. Благодарим компанию «Татнефть» за устроенный праздник. Дети в восторге, очень много мастер-классов, мыльных пузырей, игр и замечательный концерт с знаменитыми артистами. Бәйрәм татар һәм Россия эстрадасы йолдызлары катнашында концерт программасы белән дәвам итте. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Луч телекомпаниясының өлкәннәр көненә багышланган «А-ну-ка, бабушки, а-ну-ка, дедушки» әбиләр һәм бабайлар телевизион проектының нәтиҗәләре билгеле. 3 көн дәвамында тавыш бирү юлы белән сез дә нәтиҗәләргә йогынты ясый алдыгыз. Беренче көннән үк лидерлар рәтендә Слесаревлар белән Коняшиннар гаиләсе барды. Һәм соңгы көнгә кадәр торышып җиңү өчен көрәште алар. Бүген исә бәйгенең барлык этапларын карап жюри әгъзалары үз карарларын чыгарды.
Гомер көзенә пор канатың белән керү, балалар, аныклар рәхәтен парлап тату олы бәхет, гаилә ныклыгын, бердәмлеген саклап, аңлашып яшәгән парлар һәр вакыт күңелдә хөрмәт һәм соклану уята. Бәйгедә катнашучы парларның да һәркайсысы үзенчә игътибарга лаек. Кемдер гөл бакчасында күңеленә сихәт алса, икенчеләре маллар арасында. Һәр пар күңеленә яткан шигыль белән мавыга, бәйли, чигә пешерә. Ә кемнәрнеңдер тормыш юлы сәнгать, җыр, бию, музыка белән үрелеп барам. Финалга җитүчеләр барлыгы 5 пар, һәр кайсы 4 этапта сынашты. Үзләре белән таныштырдылар, файдалы киңәшләре белән бүлеште, иҗади сәләтләре һәм мавыгулары белән уртаклашты. Аларның ничек итеп гаиләдә, тормышта, хезмәттә, иҗат дөньясында яшәгәнлекләрен үзләренең балаларына, сабыйларына киләчәк буынга ирештерү, бу тагында әйбәт гамәл һәм бигрәк тә менә шушы безнең милли гореф-гадәтләребезне саклап һәм остазлар елында. Проект җиңүчеләренең исемнәрен сез 1 октябрьдә халыкара өлкәннәр көнендә ишетәчәксез. Шул ук кичтә безнең каналда алар белән якыннан танышу мөмкин булачак. Луч телекомпаниясе белән калыгыз. Бүгенгә шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнудинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.